Шәнлек білімге илтә торган бердән бер юл. Гыйбарәнең дөрестлегенә Ирландия драматургы Нобель премиясе лауреаты Бернард Шоу шын күңелдән ышанган. Исәнмесез, эфирда білім дөньясы. Алдагы минутларда практика гамәлдә үсеш ноктасы авылларда прогрессны ничек алга этәрә? Мәгариф тармагы эффекты. Лайышта нинди гадәти булмаган программалар тормышка ашырыла. Кем күбрәк белә? Танылган хоккейчы Михаил Сергачев кайсы мәгалимнең кәефен күтәргән? Яңа сулыш үрі Норма авыл мәктәбендә җирле балалар өчен технологияләр үзәге ачылышын нәкъ шулай тасвирлап була. Үсеш ноктасы үзәге биредә узган ел булдырылды. Инде беренче җитди нәтиҗәләр дә бар. Укытучылар балаларның табигый, гуманитар һәм шулай ук техник фәннәр белән дә кызыксынуын билгеләп үтә. Алдагы чыгарылышыбызда без Балташ районы Солавыш авылында күптән түгел ачылган үзәк турында сөйләгән идек. Бүген исә Норма авылы укучыларын үзенә җәлеп итәргә өлгергән үсеш ноктасында булып кайтырбыз. Мәгариф илкүләм проекты авыл егет-кызларына нинди яңа мөмкинлекләр ача? Хәбәрчебез Мәрсилә Искәндәрова белешеп кайтты. Балташ районы Норма мәктәбендә кунакларны ипи-тоз, шәкшәк, матур җырлар, дәртле биюләр белән каршы алдылар. Хош киләсез, кадерле кунаклар. Мәктәбебезгә рәхим итегез. Норма урта мәктәбе елдан-ел үсә, уңышларга ирешә. Мәгариф милли проекты кысаларында 2019 елдан мәктәп үсеш ноктасы гуманитар һәм цифрлы профильләр үзәгенә әверелде. 2019 елда Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының уңышлы мәктәп грантына лаек булды. Әлеге юнәлеш буенча 3D модельләштерү, робот, аэро, виртуаль чынбарлык, шахмат түгәрәкләре эшли башлады. Шахмат белән күптән нәнмә алга идек инде. Үсеш ноктасы проекты безгә күп мөмкинлекләр ачты. Шахматта яңа үлләр, яңа җиңүләргә юл шушыннан башлана. Укучыларның шахмат буенча район күләм яулаган җиңүләре санап бетергесез. Рәсәй күләм ярышларда да уңышлары бар. Шахмат кирәк яраклары бар. Киләчәктә дә зур уңышларга ирешеп, тагын да матур нәтиҗәләр күрсәтербез дип ышанып калам. Мәктәпкә күп кенә яңартылган заманча җиһазлар кайтарылган. Технология, информатика һәм тормыш иминлеге нигезләре кабинетларында укучылар заманча технологиялар ярдәмендә укыйлар. Үсеш ноктасы проекты кысаларында барлыгы 4 зона яңартылган. Ремонт эшләренә 821 мең сум күләмендә акча бүленеп бирелгән. Үсеш ноктасы проекты нигезендә мәктәптә бик күп түгәрәкләр барлыкка килгән. Балалар виртуаль чынбарлык шлемын кулланалар, квадрокоптерны эшләтеп җибәрәләр һәм 3D модельләрне бастыралар. Бу балаларга беренчедән ошый, икенчедән аларның киләчәктә үз профессияләрен сайлауга ярдәм итәр дип уйлыйбыз. Инде бу проект үзенең нәтиҗәләрен беренче нәтиҗәләрен дә бирә башлады. Укучыларыбыз күп кенә республика күләмен һәм Россия күләм конкурсларда катнашып, җиңүләргә ирешә башлады. Үсеш ноктасы үзәгендә булдырыла торган мөхит мәктәп укучысына киләчәген сайларга һәм белем бирүнең төрле юнәлешләре белән танышырга ярдәм итә. Бу түгәрәктә төрле роботларны төзеп, аларны программалаштыра. Бу робот датчиклар белән йөри. Бу робот алдында каршылаган күрсә, икенче якка борылып китә. Һәм бер якка гына бармасын өчен 30 см үткәч, икенче якка борылып китә ала. Дәрестән соң эш тыгыз. Укучылар укытучылары белән берлектә төрле проектлар уйлап, аларны тормышка ашыралар. 2019 елда минем мәктәп ишегалды проекты эшли башлаган булса, 2020-2021 уку елында минем заманча милли мәктәбем дигән яңа зур проект старт алды. Аның кысаларында һәр сыйныф заманча һәм милли стильдә мәктәп коридорлары диварларын бизәүне тәкъдим итәргә тиеш иде. Алга таба 3D принтер һәм түгәрәкләрдә укучы лазерлы кисү станогы ярдәмендә дизайнер бизәлеше һәм иганәчеләр җәлеп итү планлаштырыла. Укытучы кайткан әсбап җиһазларны күпләп башта үзе өйрәнде. Һәм шушы үсеш ноктасын эшләр өчен үзебезнең Мәгариф министрлыгы күпләп укытты. Бу бик кирәк әйбер. Укытканнан соң ничек итеп эшне җайлаштырырга, балага ничек итеп аңлатырга методик ярдәмлекләр булдырылды. Белем алу өчен мондый шәп мөмкинлекләр булганда, укучыларның киләчәге ышанычлы кулларда. Иң мөһиме, авыл мәктәпләрендә дә шәһәрдәге кебек үк шөгыльләнергә, иҗат итәргә мөмкин.
Ярты гасырдан артык Лаешта сукырлар һәм начар күрүчеләр өчен интернат эшләп килә. Әлбәттә, интернатта сабыйлар яшьтәшләре өйрәнгән фәннәрне үзләштерә, әмма махсус технологияләр ярдәмендә. Моннан тыш махсус дәресләр дә бар. Мәсәлән, әйрәнә-тирәдә ориентлашу коррекция дәресе. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикле булу аркасында әйләнә-тирәдә ориентлаша алмаган сабыйларны мобильлеккә өйрәтәләр. Төрле җирләрдә хәрәкәт итәргә ярдәм итә торган күнекмәләр өстендә эшлиләр. Биредә төрле белгечләр көч куя, шул исәптән логопедлар да. Лаешта мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен дә гадәти булмаган дәресләр үткәрәләр. Мәсәлән, Миләшкәй балалар бакчасына йөрүчеләр юл йөрү кагыйдәләрен өйрәнеп кенә калмыйча, ГТО нормаларын да тапшыра. Хәбәрчебез Гөлфия Гыбайдуллина Лаеш районының белем бирү йортларында булып, мәгариф тармагында тормышка ашырыла торган программаларны күреп кайтты. Лаеш районы буйлап сәяхәтебезне башлыйбыз. Без Миләшкәй балалар бакчасында, шуннан да бакчаның исеме җисеменә туры килеп тора. Тирә-юнь бик матур һәм яхшы төзекләндерелгән. Иң уңай шартлар тудырылган спорт мәйданчыклары бар. Уен өчен 6 мәйданчык һәм шуңа өстәп юл хәрәкәте иминлеген өйрәнү мәйданчыгы да бар. 2017 елда без беренчеләрдән булып ГТО нормаларын бирә башладык. Шул беренчеләрдән булып яшь инспекторлар отрядын оештырдык. Балалар бакчасында музыка залы, физкультура кабинеты, методик кабинет, сенсор бүлмәсе, татар телен өйрәнү бүлмәләре бар. Биредә барлыгы 6 төркем эшли, бакчага 140тан артык бала йөри. Алина Маратовна. Бүген исә Миләшкәй балалар бакчасына йөрүче нәниләр безгә юл кагыйдәләре буенча ачык дәрес күрсәттеләр. Матур шигырьләр сөйләделәр, кагыйдәләрне аңлаттылар. Тәрбиячеләрнең балалар белән ныклап шөгыльләнүләре күренеп тора. Тагын әле ГТО нормалары тапшырдылар. Һәм тренерлары һәм бакча мөдире аларның һәммәсен грамоталар белән бүләкләде. Дети с этого детского сада показывают свою... Миләшкәй балалар бакчасына йөрүче балалар спорт буенча сәләтләрен яхшы дәрәҗәдә күрсәтәләр. Бу җитезлек, тизлек һәм сыгылмалылык. Әлеге бакчага йөрүчеләр ел сайын ГТО нормаларын кертү буенча район чараларында катнашалар. Чыгарылыш сыйныф укучылары нигездә барлык сынауларны да алтын билгегә башкара. Бу бик мактаулы, чөнки балаларны үстерүгә игътибар бирелергә тиеш. Лаеш районында балалар һәм аларның әти-әниләре өчен психологик педагогика хезмәте дә эшләп килә. Биредә 3 яшьтән алып 18 яшькә кадәр балаларга, аларның әти-әниләренә, мәктәп һәм балалар бакчалары педагогларына хезмәт күрсәтелә. Шулай ук монда психолог кына түгел, логопед укытучысы да бар. Психология хезмәте һәр елны конкурсларда катнашып, призлы урыннар төрле номинацияләрдә җиңү яулый. Ул психолог укытучысы номинациясендә узган елны 10 иң яхшы педагог исеменә керсәләр, быел республикабызны Мәскәү шәһәрендә яклыйлар. Мы сопровождаем те школы и те детские сады, где... Без психология укытучысы гомумән булмаган мәктәпләр һәм балалар бакчалары белән эшчәнлек алып барабыз. Безнең хезмәттә психологик педагогик комиссия үткәрелә. Ул район эчендә, республика эчендә бик мөһим. Чөнки балалар сәламәт яшәү рәвеше ставкаларын алалар һәм үзләре өчен маршрут билгелиләр. Шулай ук психолог педагогларының методик берләшмәсен дә үткәрәбез. Һәр бала да тиешле дәрәҗәдә белем алырга тиеш. Лаеш районында мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен интернат мәктәп бар. Ул инде 50 елдан артык балаларга ныклы белем һәм тәрбия бирә. Интернатта начар күрүче балалар укыйлар. Гомумән алар монда яшиләр. Белем алу өчен дә, яшәү өчен дә, күңел ачырга да иң уңай шартлар тудырылган. Безнең балаларыбыз монда укыйлар да, яшиләр дә. Шуның өчен әйбәт интернатыбыз бар. Балаларның бүлмәләре матур, иркен, якты. Балаларыбызны 6 тапкыр ашатабыз. Балаларыбыз һәм ата-аналарыбыз бик риза безнең. Интернатта барлыгы 110 бала укый. Алар арасында бөтенләй күрмәүчеләр, ярым күрүчеләр һәм мөмкинлекләре шикләнгән балалар. Һәр юнәлешкә дә тиешенчә белем бирелә. 2019 елда интернат мәрхәмәтле мәктәп проектына керә. Шул проект нигезендә 2 технология кабинеты, психология кабинеты, логопед, дефектолог зоналары яңартылган. Гади мәктәпләрдәге кебек анда предметлар, мәктәп предметлары һәм шуларга өстәмә коррекцион фәннәр дә өстәлә. Алар нигә дип әйтик? Һәрбер баланың үзенчә җитешсезлеген, я безнең очракта сукыр яки начар күрүче балаларның шул дефектларын төзәтеп, балага бу дөньяда яшәргә уңайлыклар тудыру өчен эшләтелә. Һәрбер фәннәрне безнең укытучылар укыта, алар барысы да бу направление буенча укулар үткән, барысы безнең дефектолог. Лаеш районында һәр балага сыйфатлы белем бирү өчен елдан-ел яңа шартлар тудырылып килә. Гыйлем дәрәҗәсе дәрәҗәләрнең иң олысы.
Стэнли кубогы иясе Түбән Камада туып үскән Михаил Сергачев татарча сөйләшә башлаган. Үз белемнәре белән ул кемне шаккаттырган? Бу хакта традицион кызыклы тәнәфес рубрикасында Нияз Рахман сөйләп үтәр. Атна саен тапшыруыбызда мәгариф дөньясының иң кызыклы һәм мактыргыч интернет яңалыклары. Сәлем дуслар, бір атна вақыт сезілмейді өтіп кеткен бейт. Күзгі каникулларға да ұзақ қалмай, әуыл арада интернет дүниясына көз салайық әлі. Шелтердегі ең қызықлы яңалықтар хақында алдағы минутларда. Яш фермерлар қоя өсе деп ойлайсыз. Әлбәттә, Татарстанда енді қолығара бизнес ойынында біздіңкілер қабаттан лидерлар әтінді. Яш фермер деп аталған конкурста Соба аграр күлбиеті вәкилләре иреклі тема номинациясында бірінші орынны яулай. Милена Салихова шәкіртлері жюри вәкилләріне қышқы сарымсақ өстіру бойынша бизнес-план тәқдим ете. Нәрсәсе білән бұл іш шоқатмалы дейсізме? Бір сарымсақ түбі 250 граммға қадар уңыш кетерігі мүмкін екен. Түп қоланушылар ол Соба районы халқы болашақ. Міне бит біздікілер қояда бұлдыра. Кім біле әлі Соба сарымсағы білән бүтін дүнияны яуларлар. Зато какой урожай получился! Буш вақтын компьютерлар жиып өткәрі. Рүстәм Гаджиевның бұл шығылы көплерді шоққаттыра. Үзе тышқы ішлер министрлығында іші, ләкин сонақлар түзіліктендіруі қайрия акциясына өрілі. Ескі іштен шыққан компьютерларға жон рәуіл. Ең мұқима оларғыны мұқтаж ғойделерге тапшыра. Бұл сонақларда заманша ойындар ойнап болмайды. Тек шулайда оқуға интернетта отыру үшін міне деген дерістемізі. Ойға 4-6 компьютер жия екен. Міне бет изгілік әр қойда да бар ол. Ең мұқима оны ішлей білерге гына керек. Если у вас на балконе лежит пакет с ненужными компьютерными деталями, которые вы уже не открывали несколько лет, нам такие детали всегда нужны. И будьте уверены, что из них мы соберем компьютер и подарим нуждающейся семье. Америкадан қайтты үзе татарша сөйлеші һәм дүниядағы ең яқшы сақшыларының бірісі. Бұл кім деп ойлайсыз? Әлбәттә, өзіміздің Түбән Кама егеті Михаил Сергачев әлі көптен түгел генә Милли хоккей лигасында ол Tampa Bay Lightning командасы составында Стэнли кубогына ие булды. Ялны хоккейчі туған яғы Түбән Кама шәһәрендә үткәрә икән. Тик менә Стэнли кубогына алып кайта алмый, билгеле сәбәпләр бұл мөмкинлекне бирмей. Тик шулай да үзе укыган мәктәпкә бара, анда укучылар һәм укытучылар белән очраша. Сөйләшәләр, фотога төшәләр, хәтта Михаил Сергачев татар теле дәресләрендә искә ала. Меня сильно не ротам, по-моему, что такое. Ну, наверное, все. Спасибо, Михаил. Хоккей темасын давам итеп, Дубны шәһәрендә бұл Мәскәү өлкәсе Дмитрий Овчинников исемле тренер махсус күнегүләр үткәрә. Юк, ниндидер хоккей мәктәбе я булмаса өметле яшьләрне җыеп түгелә, гади ишек алдында. Кемнәрне өйрәтә дигән. Җирле балалар бакчасына йөрүчеләрне яшәкә һәм алка белән ничек идарә итүне күрсәтә ул. Моны таң калып караган балаларны карагыз әле. Бу бит үзе бер гүзәллек. Сикергә яратучы гаилә үзләре Чиләбе шәһәреннән, ләкин оларны Россиянең төрле почмагында очратырга була. Сүз Максим Кастаданов, аның тормыш иптәше Ирина һәм кичкенә кызлары Оли хакында. Әле бу атнада гына олар Казан халкын шаккатырды. Башта Максим белән кызы 1000 еллык майданда сикерә, аннары Урам паркында хәтта бушлай мастер-класс күрсәтәләр. Гомумән Казан аларга шулкадәр охшый, хәтта сикерү локацияләре үзгәреп тора. Гаҗәеп алымнар күрсәтүче гаиләнең чыгышына соклану мөмкин түгел бит. Got me all choked up, got me all worked up, and I can't come down. Kinda been this way ever since you came around. You're telling me you're perfect, girl, but I can't stop thinking I could be that pearl. Why haven't you seen it yet? Бүгінгі менә шулар, сезгә бары тик уңай интернет граегына булырга киңәш итәбез. Очрашырбыз. Безнең социаль шелтәләрдәге аккаунтларыбыз турында онытмагыз. Кирегез, чыгарылышларыбызны карагыз, үзегезнең кызыклы вакыйгаларыгыз турында комментарийлар калдырыгыз. Белем шул кадәр кыйммәтле, аны хәтта төрледән-төрле чыганактан да табу оят түгел, дип язып калдырган дин әһеле, галим энциклопедист Абул Фарадж бин Харун. Алга, сез дә төрле чыганакларга мөрәҗәгать итегез, белем туплагыз. Киләсе очрашуларга кадәр.